чыгабыз. Алардан башка бик күп чит мультфильмнары үтеп кирди. Тик аларның күбесенең әхлак тәрбияләүгә бөтенләй катнашы юк. Без исә бүген сезнең белән Тукай әкиятләренә нигезләнеп төшерелгән мультфильмнар турында сөйләшергә чакырабыз. Студиябызда татар мультфильм берләшмәсе җитәкчесе орынбасары Айгөл Зәнюллина. Әдилисәнсез. Интернет белән дус булганнар, татар телен яратканнар мөгаен инде бала эрек дигән сайт турында бик яхшы беләләрдер. Анда рәхәтләнеп татарча мультфильмнар карап була. Менә шушы сайтның ничек барлыкка килү турында сөйләшүдән башлыйлар сезне. Сайт иң элек тәрбия бирү, балаларга туган телен өйрәтү, туган якларына мәхәббәт хисләрен тәрбияләү максатларын алда тотып оештырылды. Сайтка кирип карасак, анда инде 2 бүлектән торуын күрербез. Беренче бүлеге татар мультфильмнары, үзебезнең берләшмәнең иҗат җимешләре булган татар мультфильмнары. Икенче өлеше инде мультимедиалы интерактив китапханә, бала китапханәсе. Анда кичкенә чакта диафильм дигән әйберләр бар иде, бит хәзер аудиокнига дигән әйберләр чыкты. Менә шулар икесен бергә тоташтырып эшләнгән. Мавыктыргыч китапханә. Балалар анда шул вакытта тавышны да ишетәләр, текстны да күрәләр һәм шул текст буенча ясалган рәсемнәрне дә күрәләр. Шуңа да бик мавыктыргыч. Балаларның фантазиясын уятырга менә дигән бер чара бу. Балалар шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, бу китапханәне татар теле укытучылары бик шатланып кабул иттеләр. Ата-аналардан да бик күп шалтыратулар кабул итәбез. Чөнки балалар өйдән кайткач, ата-аналары белән шушы телевизор экраннарына, компьютер экраннары алдына килеп утырып карыйлар. Әни әйдәле балалар сыйфына киргәле, анда бик матур татарча китаплар бар икән, шуларны карыйгале. Шулай дип инде китапларның үзләрен карагачтан тестлар эшләп, анда төрле обсуждение дип әйтәбез инде, шуларны сорауларга җавап биреп, үзләре кызыксыну күрсәтәләр. Әйтегез әле, бер менә шушындый мавыктыргыч сюжет эшләү өчен күп вакыт китәме? Төрле мультфильмларга төрлечә вакыт китә. Мультфильм ул экраннарга килеп керер алдыннан бик күп этаплар аша үтә. Иң элек инде мультфильмның тарихы барлыкка килә, шулай бит. Аннан соң геройларның холыклары, аларның эчке дөньясы, аларның шушы яшәү рәвеше, шулар бөтенесе уйлап табыла, шулай бит. Аннан соң языла сценарий, расшадровка дибез инде бит. Шуннан соң менә инде мультфильм төшерелә башлый. Мультфильмда тарих ышандыргыч булып күз алдына килеп басарга тиеш, шулай бит. Әлбәттә. Менә сез ничек итеп иҗат итәсез бу хезмәтегезне? Башта тавыш языламы, әллә башта рәсемнәрне ясап, хәрәкәтләндереп үстенә язасызмы? Балаларга аның шушысы да кызыктыр. Менә сценарий раскадровкадан соң иң элек аниматик дигән әйбер ясала. Хәрәкәтләндерү, менә ул башта тавышсыз эшләнә, аннары шул аниматик нигезендә инде тавыш яздырыла, һәм инде мультфильм үзе барлыкка килә. Төсле рәсемле мультфильм. Агелна сезнең беләшмә инде шактый мультфильмнар иҗат итеп, бик зур хезмәт бу өлкәдә. Ни өчен нәкъ менә Тукай әкиятләрен сайларга булдыгыз? Күбесенчә Тукай әкиятләренә нигезләнгән мультфильмнар. Иң беренче мультфильмнарыбыз әлбәттә инде бөек шагыйрьбез Тукай әсәрләренә нигезләнеп эшләнде. Аның башкача күз алдына китерү авыр, шулай бит. Тукай иҗаты ул мультфильмнар өчен бетмәс төкәнмәс чыганак, хәзинә, бөек мирасыбыз татар халкының. Барыбызның мәктәле шул Тукай шигырьләре, Тукай әкиятләрен ятлап башлала, шулай бит. Икенче урында инде Абдулла Алиш әсәрләре тора. Менә хәзер редакциябызга килгән хатларга нигезләнеп, балаларыбыз үзләре сорыйлар: Абдулла Алишның нечкә бил әсәрне ясагыз әле, мультфильмнар. Абдулла Алишның Бик Батыр белән Бик Куркак әсәрне ясагыз әле. Менә бүгенге көндә Бик Батыр белән Бик Куркак әсәре буенча төшереп барабыз мультфильмнарны бит. Тукайның Суанасы, Шүрәле әсәрләре буенча төшерүне тәмамладык. Менә Айгөл, шушы барлык төшергән инде иҗат җимешләрегез сайтыгызга урнаштырылып бара, шулаймы? Әлбәттә, Теләгән кешеләр барса да шушы бала РФ сайтына кирип, сезнең иҗат җимешләрегезне күрә ала. Менә сез бала барасызмы? Көненә ничә кеше керә шушы сайтка? Уртача алганда. Уртача 4-5 мең кеше керә көненә. 4-5 мең кеше. Безнең YouTube каналында, YouTube сайтында аерым каналыбыз бар. Менә шул каналдан төрле чыганаклардан
Җыйган мәгълүматларга караганда, шушы сан килеп чыга. Әгәр бик матур китаплар да алып килгәнсез. Бусы да инде сезнең берләшмәнең иҗат җимеше, шулаймы? Тамашачыларга Булар хакында да сөйләгез әле. Бу китапларның үзенчәлеге нәрсәдә? Бу китаплар безнең мультфильмнарыбызның төп үзенчәлеге шунда, алар 3 телдә чыгалар. Татар, рус һәм инглиз телләрендә. Менә мультфильмнарыбызның инглиз телендә дә чыгуы инде аның дөнья аренасына чыгуына этәргеч булгандыр дип уйлыйм. Чөнки безнең иҗатыбыз белән Татарстанда гына түгел, Россия төбәкләрендә дә бик теләп танышалар. Аларда да түгел, хәтта Британия белгечләре дә сезнең берләшмәгә шушы татарча мультфильмнар белән кызыксынган икән әле. Менә бу китапларыбызда да әсәрләр 3 телдә бирелә, рус, татар һәм инглиз телләрендә һәм шушындай диск, мультфильмнар белән диск. Шул 3 телдә мультфильмнар. Әгәр менә Британия белгечләре дип инде кузгатып үттек, яңа гына менә Британиядән мультфильмнар буенча кинокритик кабул иткәнсез берләшмәдә, аның килүенең максаты ни иде һәм менә бу сезнең берләшмәгә нинди мөмкинлекләр бирә бу очрашу? Бөек Британиянең танылган кинокритигы Биргит Бернер булып узган җомга да берләшмәбездә. Аның төп максаты этник мультипликация белән танышу. Аның үзенчәлекләрен өйрәнү һәм үз күзләре белән аны күрү иде инде. Ул бик теле безнең татар әкиятләрен төшергән мультфильмнарыбызны Бристольдә булачак фестивальдә күрсәтергә дип бик зур теләк белдерде һәм үзе белән алып китте. Димәк, инде хәзер татар мультфильмнарының Тукай әкиятләренә нигезләнгән шушы матур җылы җимешләренең инде чит ил экраннарында пәйда булуын көтәсе генә кала иде, шулаймы? Әгәр инде янәдә менә бала рөхсәтенә әйләнеп кайтсак, менә әлеге интерактив китапханә чынлап та бик кызыклы проект. Башка илләрдә, башка телләрдә менә аны тормышка аштырган вариантлар бармы инде? Әллә бу менә сезнең идеяңызмы, сезнең яңалык кынамы? Бу проект уникаль проект дип әйтә алам. Чөнки мондый проектларны әле беркайда да күргәнебез юк. Бу нәкъ безнең берләшмәдә уйлап табылган, безнең берләшмәдә эшләнгән проект. Менә гаҗәеп бит инде шушы безнең Тукай әкиятләренә нигезләп ясалган мультфильмнарны инглиз теленә тәрҗемә иткәч, димәк, моны безнең татарлар гына түгел, бөтен дөнья халкы шушы әкиятләребез белән таныша ала, шулаймы? Шулай. Фильмның берничә секунда гына карада җитә, инде шунсы күрсәтә татар мультфильмы икән. Анда бөтен орнаментлар, аның бөтен бизәлешләре, анда чигелешләр, анда төсләр сайланышы, анда геройларның үз-үзен тотышы, татар кызларына хас мөлаемлек, оялчанлык, бөтенесе менә шулай. Тергә түгел, мәдәният белән дә халыкның гомумән гореф-гадәтләре, холкы белән дә таныша. Мультфильм ул бит синтетик сәнгать әсәре. Анда бит тавыш кына түгел, татарча сөйләшү генә түгел бит инде, татар мультфильмнарының төп сыйфаты. Анда менә шул геройларның әйләнә тирә дөньясы, анда мультфильмдагы кулланылган көйләр, татар халык көйләре иң беренче чиратта инде. Шулай музыка жанрында, рәсем сәнгатендә, кием, бик күп сәнгатьләрнең синтетик җыелмасы чыннан да. Менә сүзне җыйнап әйткәндә, Айгөл, күреп торабыз, сез бик матур башында торасыз. Һәм ул безнең күтәрелмәгән зур пласт, аны киләчәктә дә сезгә менә шушы эшегездә тукталмыйча эшләргә җәйт итәргә һәм бөтен дөньяны, бөтен Диснейларны үзебезнең фильмнарыбыз белән шаккаттырырга. Сайт бүген чынлап та үсештә, менә аның алга таба киләчәген, алга таба үсешен ничек күз аласыз? Гомумән сайтка керүчеләрдән ниндидер тәкъдимнәр, киңәшләр аласызмы? Әлбәттә, безгә тамашачыбызның, инде кулланучыларыбызның фикерләре безнең өчен бик тә кирәкле, бик тә мөһим. Һәм без иң беренче чиратта инде кулланучыларыбызның фикеренә таянып эшләргә тырышабыз. Бала өрә сайтына килгәндә, монда кертелә торган китаплар иң элек Мәгарифне үстерү институты, Милли мәгариф лабораториясе мөдире Шәмсетдинова Рәсимә Равиловна җитәкчелеге астында сайланып алына. Һәм аның фатихасы белән эшкә керешелә. Иң беренче чиратта инде булар башлангыч мәктәп программасына кергән әсәрләр. Булса бирәк тә күп. Менә хәзерге бүгенге көндә кергән әсәрләр инде башлангыч белем бирү программасыннан сайлап алынган. Һәм алга таба бу эшне шулай дәвам итеп урта сыйныфларга кертелгән, урта сыйныф программасына кертелгән әсәрләрдәге әсәрләр белән тулыландырырга дип торабыз инде.
Һәм шунысы да ачыкланды, башлангычлар программасына кертелгән әсәрләр әле шул вакытта икенче этапта инде урта сыйныфларда да өйрәнелә икән. Шулай итеп, менә безнең мәсәлән Шалкан әкияте буенча балалар бакчасында өйрәнәләр, беренче сыйныфта өйрәнәләр һәм аннан яңадан 5нче сыйныфта кабатлыйлар. Төрле яклап киләләр икән. Һәм һәрберсе дә шушы сайтка кереп, аны төрлечә үзләренә җайлаштырып, кулланып, инде безгә үзләренең рәхмәт хатларын язалар. Айгөл, киләчәк планнарыгызны тормышка ашыруда уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт. Шулай итеп, бүген бездә студиябызда кунакта бала РФ сайтының оештыручыларының берсе, татар мультфильм берләшмәсе җитәкчесе урынбасары Айгөл Зәйнуллина иде. Сәхифәләребезнең алга таба барлык.